Dostum, min seni сәяхәткә, вакыт иленә чакырам. Анда көлт белән тик яшиләр. Алар ике бер туган. Шу, ниндидер тавыш ишетә түгелме соң? Әйе, бу сәгать тавышы. Димәк, без дөрес юлдан барабыз. Сәяхәтебез дә нәкъ менә шул серле вакыт иленә булыр. Сәгать сиңа танышмы? Әйе, ул көн сайын мине йокыдан уята. Ә хәзер рәсемдәге сәгатькә кара. Анда бердән 12-гә кадәр саннар һәм бүлемнәр бирелгән. Ул циферблат дип атала. Бүлемнәр минутларны аңлата. Һәм 2 ук бар. Ул укларны без сәгать телләре дип атыйбыз. Ничек уйлыйсың, алар нәрсә өчен кирәк? Ничә сәгать һәм ничә минут икәнен белергә. Дөрес. Озын тел минутларны күрсәтә. Без аны тик дип атыйк. Ул озын да, хәйләкәррәк тә. Шуңа күрә ул тизрәк йөри. Әгәр тик циферблатны бер тапкыр әйләнеп чыга икән, димәк 1 сәгать үткән була. Ярты түгәрәкне генә әйләнсә? Ул вакытта ярты сәгать була. Минутларны без кызыл бүлемнәр аша саныйбыз. 1 бүлем 5 минутны аңлата. Ничек уйлыйсың, ярты сәгатьтә ничә минут? Ярты сәгатьтә 30 минут. Ә 1 сәгатьтә 60 минут. Нәкъ шулай. Кечкенә тел бик әкрен йөри. Ул кыскарак. Без аны көлт дип атыйк. Ул сәгатьнең ничә икәнен күрсәтә. Көлт 1, 2, 3 дип санаганда, тик 5, 10, 15 дип саный. Көлт 12-гә кадәр генә саный белә. Ә тик 60-ка кадәр. Ә хәзер бергәләп уйнап алабыз. Циферблатта саннарны һәм сәгать телләрен дөрес итеп урнаштыр. Дөрес, сәгатьне күрсәт. Афәрин!